Dostlar, biz bugün Şistay rayonu Yavşirme avulunda. Bu avulda yazışı Gayas İshaqi tugan. Әміне әлігі yurtda ул берничә тапкыр тукталган. Bu yurtqa 150 yıl. Bundan 150 yıl элек тә нәкъ шушы урында кибет булган. Кибетне Сайфетдин бай тоткан. Сайфетдин бай Гаяз Исхақиның сеңлесе Фәридә бануның ире була. Кибет универсаль була. Монда барлык кирәк яраклар да сатылган. Дуслар, сез Монпассия белән Ландринның нәрсә икәнен беләсезме? Ул вакытта да төрле тәмдәге сура торган конфетлар сатканнар. Ләкин алар Барбарис белән Дюшес дип аталмаганнар. Аларны Монпассия белән Ландрин дип йөрткәннәр. Исәнмесез? Әле генә тукымалар, трәнекләр кайтадылар. Сатып алырга теләмисезме? Җиделе лампа, бишле куык ватылды җиргә төште. Уф, йөрәгем, су бирегез. Иркәм исемә төште дип җырлаганны ишеткәнегез бармы? Бу җыр нәкъ шушы лампалар турында. Ул вакытта ишекләрне махсус менә шундый тәбәнәк итеп ясаганнар. Кергән кеше кем булуга карамастан, телиме-теләмиме хөрмәт йөзеннән хуҗаларга башын игән. Ул ширда диварлар менә мондый калын булганнар. Һәм ишек тә нәкъ менә шул ширдан сакланган. Гаяз Исхақи Шистай районы Яуширма авылында 1878 елда 3нче бала булып мулла гаиләсендә дөньяга килә. Гаиләләре бик белемле була һәм укырга язарга аны әби-бабасы, әти-әнисе өйрәтә. Ул ширда йорт ике якка, иратлар һәм хатын-кызлар ягына бүленгәнен беләсездер инде. Һәм Гаяз Исхақилар йортында әнисе Камәрия абыстай бер якта кызларны, әтисе Гыйләҗетдин мулла икенче якта малайларны укыткан. Бу җайланманың нәрсәгә кирәклеген беләсезме, дуслар? Укучылар нәкъ менә шушы җайланмага Коръәнне куйганнар. Үзләре минем кебек идәндә утырганнар. Музейда Гаяз Исхақиның әти-әнисенең шәхси әйберләре саклана. Гыйләҗетдин мулланың дизбесе һәм Камәрия абыстайның шикәр савыты, тәлинкәсе һәм аш яулыгы. Менә монысы Гаяз Исхақиның туу турында белешмә. Бүгенгә сау булыгыз. Исхақилар гаиләсе бик белемле була. Аның энесе сеңләре 4 телдә сөйләшсә, Гаяз Исхақи исә 7 телдә иркен аралаша.